Хайырлы кеш 2024-нің қышы Россия президенті Владимир Путин федераль жиынға ясаған еллық юлламасы белән төгәлләнде. Якындагы 6 елга ниләр вәгъдә ителә? Бүген кунакларыбыз белән юлламада яңгыраган планнар, максатлар турында әңгәмә корырбыз. Хайырлы кеш, кадерле кунакларыбыз. Исәнмесез, менә юлламаны тыңлаганнан соң ниндирәк нәтиҗәләр ясадыгыз үзегез өчен? Менә һәрберегез дә әйтеп китсен әле. Тахир абый, сездән башлыйк. Хайырлы кеш. Шуннан да бүгін бик қызыклы тема. Татарстан яңа гасыр менә шушыны майданчыгында без бергәләп сезнең белән шушыны яңадан бер мәртәбә исебезгә төшерәбез. Мин иң беренче шуны әйтеп китәсем килә. Безнең кануннарның кануны ул инде менә шушылай әйтә безнең конституция, Россия конституциясы 84-нче статьясында шулай язылган. Россия Федерациясы президенты ел сайын менә иң мөһим мәсьәләләр буенча илдәге икътисад мәсьәләләренә, сәясәт мәсьәләләрен һәм дөнья күләмендәге булган иң мөһим мәсьәләләр белән парламентка очракта мөрәҗәгать белән чыга. Шуннан да менә бу безнең Кабиса елының иң соңгы узын көнендә февральнән ул без мөрәҗәгать белән халыкка парламентка чыкты. Ул инде үзенең озынлыгы буенча да бермә-бер калган елларда, чөнки мәсьәләнең катлаулыгы да бар дип уйлыйм. Беренчедән, алда инде хәзер безнең менә Алла бирсә 15 марттан алып 17 мартка хәтле сайлау кампаниясе бара. Безнең президентыбыз менә бу очракта Владимир Владимирович Путин 4 кешенең берсе кандидаты. Һәм инде без аны кабул итәбез президент киләсе сайлана торган президентның программасы дип. Программа тагын шундый үзенчәлеге бар. Бүтән елларда инде ул күбрәк безнең чит илләр мәсьәләсенә алар менә ничектер чагылыш табадыр. Ә менә бу чыгышында үзеннән Владимир Владимирович Путин безнең күбрәк ичке мәсьәләләргә, икътисад мәсьәләләренә, сәясәт мәсьәләләренә, әлбәттә иң беренче булып гаилә, демографияны менә чагылдырып китте. Алар һәрберсе анда әйтеп узган мәсьәләләр шул ук вакытны ике ил күләменә яңа проектлар булачаклар. Булар бөтенебезне дә әйтергә кирәк, уйландырган, көтеп алган мәсьәләләргә күп кенә җавапларны таптык дип уйлыйм. Менә бу гаилә яңа ил күләм проекты һәм мәгълүматлар икътисады ил күләм проекты турында сүз бара бит, инде, Әйе. Аннан соң инде беренчедән Россия яшьләре буенча дип әйтергә кирәк. Һәм бик ачык итеп миңа калса шунысын әйтте. Безгә һәр вакыт бит таянырга, маяк була торган шәхесләр кирәк. Элита турында сөйләде ул. Менә элита, безнең менә була торган элита үзенең тотышын, үзенең менә шушы ил күләм тотышын аклап бетермәгән шәхесләр турында ул инде исемләп атамаса да аңлашыла. Һәм бүгенге көнне бара торган менә безнең инде махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләребезнең, менә солдатларыбызның аларның киләчәген мин инде менә шулай барлап куйдым. Киләсе менә шушындый сәясәттә булмасын, зур предприятиеләрдә, икътисадта булмасын, менә шушы ир-егетләр киләчәктә менә шушында аларның инде безнең булачак элита. Алар бүгенге көнне үзләренең гомере белән безнең тынычлыкны яклыйлар илебезнән. Һәм киләчәгендә миңа калса аның бу мәсьәләгә дә бик зур игътибар бирде. Менә Илнарга сорау бирик әле бу элита темасын дәвам итеп, синдә нинди фикерләр туды менә бу сүзләрдән соң элит хакында? Нинди фикерләр туды? Без бит мәзәктә сөйләшәбез, Россиянең ике бәләсе бар дип. Юллар һәм юлларда ахмаклар дип. Миңа калса чынлыкта әйтсәк, Россиянең төп бәләсе ул һәрвакыт булды. Бигрәк тә соңгы елларда җәмгыятьтәге тигезсезлек һәм җәмгыятьтәге гаделсезлек. Бер тараф күп генә тырышса, нәрсә генә эшләсә дә, аңа бу тырышлыкның әҗере тамчы булып тама. Икенче як, бер нәрсә эшләмәгән килеш, аңа су дип чагыштырсаң, әҗер нык тама. Һәм менә шул вакытларда безнең 90-нчы еллардагы бу башбаштаклык чорында куштыралар эчендә үзенә күрә Россиягә хас булган, ул заманның Россиясенә хас булган элита барлыкка килде. Һәм шул бу акчалар белән бәйле булды. Һәм шулар тирәсендә аларның акчасына без сәхнә әһелләре булсын, ул бүтән медиа киңлектә дип әйтгәндә шундый шәхесләр пайда булды. Һәм алар башта үзләре элита булганнарына ышандылар һәм халыкны ышандырдылар. Һәм бу гына куркыныч түгел, шуларга карап халыкның бер өлеше табына башлады. Менә нәтиҗәсен күреп торабыз. Бүген без мәйтик бала чаганы күрәбез бит инде. Ике бала чаганың берсе киләчәктә нәрсә туна хыяллана? Блогер булырга хыяллана шулай бит. Блогер банкир. Әйе, блогер банкир бармакка бармак сукмыйча.
Һәм алга таба президент инде булар безнең юлыбыз бар белән бергә бармаячак диде һәм беренче чиратта хәрби операциядә чыгыш катнашкан кешеләр һәм тагында бер нине катламый әйтте ул хезмәт кешесен. Менә шулардан илгә тәрбияләргә кирәк диде. Әлбәттә бу җиңел генә эш булмаячак. Менә юллама барышында инде ул икътисади башка якларны бик күбәйтсә дә, менә җәмгыятьтәге үзгәрешләргә дә безгә шаһит булырга туры киләчәк. Әгәр дә без илне үзгәртәбез икән, Путин әйтүенчә инде хыялдагы Россиягә ирешәсебез килә икән, менә бу җәмгыятьтә дә бик зур үзгәрешләр булачак әле һәм без моның шаһитлары булачакбыз һәм ул җиңел генә узмаячак, чөнки теге якны бирешәсе килмәячәк бит. Юллама алдыннан әлбәттә азмы күпме күтәреләчәк темаларны фаразлыйлар, илдәге вазгыяттан чыгып инде, әйме? Шулай да булдымы быелгы юлламада менә көтелмәгән бурылышлар, бәлки менә гомумән көтмәгән, ләкин яңгыраган, сөендергән темалар. Раил, мөмкин булса сорау сезгә. Беренчедән шуны әйтәсем килә, мин инде үзем 17 ел укытучы буларак юлламаны караган вакытта ничектер менә тәрбия системасына, безнең балаларны кичкенәдән тәрбияләү, мәктәп системасына, белем бирү системасына булган яңалыкларны күрергә тырыштым. Шуннан да менә сез әйтәсез бит үзгәреш дигәндә, һәр менә төрле юлламаларда төрле юнәлешләр алынайы. Ә менә бусында инде белем бирүгә, шуннан да балаларны тәрбияләүгә зур өлеш кертте безнең президентыбыз һәм аны өлеш кертеп кенә түгел, ул аны документлар аша нигезләде. Нинди документлар дигәндә, менә безнең хәзерге вакытта Россия күләмендә без барыбыз да беләбез, 14 нацпроект бар. Эшләп килә, барсы да әйбәт. Шуңа өстәп безнең президентыбыз тагын берничә нацпроектны булдырды. Булар инде менә яңалыкка килгәндә, беренчесе ул безнең яшьләр дип аталган нацпроект, икенчесе гаилә дип аталган нацпроект һәм менә мин бик мөһим дип саныйм, кадры дигән нацпроект. Менә булар 3 нацпроект, алар бер-берсен тулыландыралар да, шул ук вакытта аерым өлкәдә безнең балаларны тәрбияләү өлкәсендә зур роль алып торалар. Монда икенче яңалыкка килгәндәйме, менә ул әйтергә була, ләкин финанс ягыннан ярдәм булмаса, безнең теге правительство ягыннан тоже бер әйбер. Менә монда түгел 6 елга, 30 елга кадәр түгел суммалар билгеләнде. Мәсәлән, анда укытучыларга инде класс җитәкчеләренә, кураторларга дип әйтәбез инде, әйме, акча өстәлү формасы бар. Шулай ук менә безнең мәсәлән, безнең бит инде мәктәпләребездә тәрбия эшләре буенча директор киңәшчеләре бар, советниклар дип әйтәбез инде. Аларга өстәмә акчалар бирелә. Һәм тагын бер үзенчәлек, менә без һәр вакытта да нишләптер мәктәпләрне ремонтлау, мәктәптәге балаларга ниндидер мөрәҗәгать бар һәр вакытта да. Хәзерге вакытта безнең президентыбыз әйтте юлламада, без дип башлыйбыз ди, балалар бакчасын ремонтлау буенча зур программа. Андый федераль программа безнең хәзер вакытта юк иде. Бу да яңарыш. Федераль программа булачак, капитальный ремонт по ремонту детских садиков. Чөнки без хәзер аңлыйбыз, баланы мәктәптә генә тәрбияләргә түгел, өйдән башлап, гаиләдән башлап, аннары инде балалар бакчасына күчеп, менә шушы ничә елда тәрбияне бирергә кирәк. Менә яңалыклар шул. БДИда үзгәрешләр турында, аның кимчелекле яклар турында да сүз булды, аның турында соңрак сөйләшербез. Илнар, менә сезне иң куандырганы нәрсә булды? Монда инде чыгышта күтәрелгән проблемаларның күбесе үзгәрми, аның без ул проблемаларны җәмгыять эчендә дә күп раслыйбыз, карыйбыз бит инде, бәхәсләшәбез. Мен инде нәрсәгә генә игътибар итер идем, аерым буларак именно менә бу чыгышта Владимир Путинның аерылды и мине куандырды дип әйтсәк тә була инде ничектер. Чөнки ул регионнарга 3тән 2 өлешен бурычларын федераль бюджет Капларга? Аклы инде юкка чыгара дип әйтә, бетерә. Чөнки бу менә именно Татарстанга бик актуаль, чөнки Татарстанның ул бүтән регионнар арасында абсолют цифрларны карасак, иң бурычлы регионнарның берсе, чөнки без универсиаданың да, Казанның 1000 еллыгы да, аннан соң менә футбол буенча чемпионат 18 елны булган вакытта да без Татарстан бик күп бурычлар җыйды. Һәм именно ул бюджет бурычларны юкка чыгарабыз. Менә баш Татарстанның как раз менә шул 98% бурычы ул менә шул бюджет бурычлары. Шуңа күрә инде ул безгә, ничек дип әйтәм, инде тормышка ашырылса, Татарстанга бик зур җиңеллек китерер. Сез әйтәм, сезгә нема? Ул чиракта безнең республиканың җитәкчеләре алга караган булып чыгалар бит, шулай бит? Әлбәттә. Менә мин нәрсә белән чагыштырам. Икесе аның кем әйтмешли, хәзер инде нулга чыга.
Үзебезнең, мен инде үзем Башкортстан буларак, мен теге Башкортстандагы мәгълүмат чараларында карап барам. Ондагы кайбер журналистлар, блогерлар менә шулай Татарстанга ниндер үрнәк булып китереп күрсәттеләр. Татарстанда 98-99% ул бюджет кредитлары. Менә соңгы елларны Башкортстанда хакимият җитәкчесе Ради Хабиров килгәч, анда гел бюджет бурычлары түгел, банклардан гел алдылар. Менә соңгы 20-25 миллиард менә соңгы елларны. Шуңа күрә аларга инде андый списание булмый. Татарстанга инде бу инде Татарстанга актуаль, Мордовиягә актуаль. Менә безнең якын төбәкләрне карасак, чөнки Мордовиядә иң зур бурыч ул теге еллык бюджетка карасаң һәм калган күпчелек төбәкләргә. Менә юкка чыгару турында сүз чыккач, юкка чыгарылырга тиешле тагы бер категория, ул да булса экологик проблемалар. Менә хәтта юлламада 30 елга кадәр 50дән артык, ким дигәндә 50 менә бу иң куркыныч экологик нокталар юкка чыгачак диелде. Безнең реалиялардан чыгып, кайсылары чыннан да юкка чыга ала һәм юкка чыгарга тиеш? Шушы сорауга кайсыгыз җавап бирә алыр иде? Тахир абый инде билгеле. Шуннан да үзенең юлламасында экология мәсьәләсенә 3 юнәлешкә Владимир Путин асыклап әйтеп узды. Беренчедән, урманнарны кисүгә караганда урманнарны утырту артты. Аннан соң инде ике төп сорауларның берсе, менә бу чиракта була торган мөһим бурычларның берсе, безнең бит инде менә һавага чыга торган монда тискәре элементлар була белән кулланган андагы 2 мәртәбә чистартырга, һәм инде суга чыга торган менә шушы төрдә безнең ташландык сулар белән шушындагы аларның күләмен ташландыгын менә шушы инде концентрированный матдәләрне 2 мәртәбә киметү. Менә бу мәсьәләләр миңа калса алар безнең инде менә күрдек. Ил күләм проектларның берсе Раил әфәнде әйтеп китте бит инде, 14ләрнең берсе безнең экология, без күрәбез Иделдә чистару буенча да калган мәсьәләләргә дә. Шуннан да бу бик мөһим. Монда бит тагын моның бер аермасы бар. Әгәр дә без Идел дип кенә куйган булсак, тагын берничә шушындый Байкал, бу очракта ил күләм дип әйтәм мин. Монда инде төрле шәһәрләр дә, биналар да керәләр. Шуның өчен миңа калса халыкка, табигатькә дә бу уңай әлбәттә ни булачак. Үзгәреш булачак. Уңай үзгәрешләр турында без рекламадан соң сөйләшүбезне дәвам итәрбез. Кадерле тамашачыларыбыз, сез таяну нуктасы тапшыруын карыйсыз. Җитди темага безнең җитди әңгәмә бара. Тапшыруыбызның беренче яртысында без бердәм дәүләт имтиханнар турында һәм гомумән алганда мәгариф системасы хакында сүз кузгата башлаган идек. Әйдәгез ачыклык кертеп битерик. Чыннан да менә бу бердәм дәүләт имтиханнар темасы күпләрне борчый. Һәм инде елдан ел әлеге өлкә турында сүзләр бара, ләкин нигәдер үзгәрешләр күренми кебек. Үзгәрешләр күренә башлаячак дигәнне аңлатамы бу? Һәм кичкенә генә фикер нәрсәсе камил түгел бүгенге көндә шушы системада? Дөресен генә әйткәндә, чыннан да экспертлар ягыннан да, инде менә әтиәниләр ягыннан да, балалар ягыннан да бердәм дәүләт имтиханы ул ниндидер критикага бирелә иде. Чыннан да бирелә, ләкин менә мин әйтәсем килә, без бит инде әйтәләр, алмаштырырга кирәк. Но хәзерге вакытта альтернатива юк. Моны инде безнең дәүләт җитәкчелеге дә белә, безнең президентыбыз да моны аңлый. Шуңа күрә дә инде үзенең юлламасында ул инде менә бердәм дәүләт имтиханын әзгенә үзгәртү кертү турында әйтте. Бу инде безнең менә мәктәпне бетергән балаларыбызга кагыла. Алар инде үзләренең менә имтиханнарын, бер имтиханнарын әгәр инде бирә алмаган очракта, алар аны үзгәртә алачаклар. Тагын биреп карый алачаклар. Бу инде минемчә менә чыннан да әгәр ниндидер бер биология ягыннанмы, или химия ягыннанмы, әгәр аның килеп чыкмады икән, ләкин аңа кадәр биргән 2 экзаменын ул яхшы бирде икән, бу инде менә өстәмә баллар алуның бер яхшы ягы. Балага тыныч йоклар өчен бер мөмкинлек. Әйе, ул чыннан да бала инде моны аңлап, тагын да яхшылабрак менә миңа шанс бирделәр дип әзерләнәчәк һәм чыннан да инде үзе теләгән югары йортына керә алачак дип уйлыйм. Менә Раил укытучыларга игътибар күп бирелде дип әйтим. Тагын нинди профессия кешеләренә игътибар булды әлеге юлламада, Илнар? Укытучыларга һәм табибларга аерым игътибар бирелүе мине аеруча сөендерде. Чөнки соңгы елларда без бөтен җәмгыять белән шушы кеше тәрбияләү, берсе аның тән ягыннан дип әйтик, икенчесе рухи яктан кеше тәрбияләүче һөнәрияләрне без бөтен җәмгыять белән абруен төшерергә тырыштык. Һәм алар үзләре дә бу һөнәрияләрне моңа бик зур гына өлеш керттеләр, шулай бит, Раил? Шуңа күрә мин президентның әлеге юлламасын менә дәүләт
жиынына, федераль жиынға юллама деп аталса да, ул һәр кешенең күңеленә барып җитәргә, һәр һөнәр иясенә барып җитәргә бу тырышылган чыгыш дип бәяләр идем. 2 сәгатьтә 6 минут дәвамында ул һәр һөнәр иясенә үз сүзен җиткәргә тырышты һәм иң мөһиме ул бу юлламасы барышында өмет бирергә тырышты. Чөнки Тахир абый, без сезнең буын кешеләре бигрәктән нигә яшь вакыттан искә алар? Чөнки ул вакытта өмет иң мөһим, тормыш яхшы булганнан түгел бит, шулай бит, өмет белән яшәгәннән. Менә президент та бөтен илгә шушы өметне бирергә тырыша. Шул мәктәп укучысына да ялгышсын, әмма имтихан биреп карасын. Яки чит илгә качу ягын, чыгып китү ягын караган яшь кешеләргә, монда калыгыз, монда шартлар бар дип. Һәм иң мөһиме дә гына түгел, бай кешеләргә дә байлыкларыгызны монда кайтарыгыз дип. Шулай. Һәм иң мөһиме гаиләләргә нәрсә әйтте ул? Менә сезгә шундый ярдәм булачак. Без сез башта фатир алу, машина алу җайын гына карап яшәмәгез, балаларны алып кайтыгыз. Һәм бу илнең киләчәге дигән сүз. Менә төп сүзе һөнәрләрдән бигрәк аның өмет бирү иде һәр кешегә. Балалар алып кайтырга курыкмагыз беренче чиратта. Менә әле тагын авыл мәдәният хезмәткәрләренә дә аерым игътибар бирелде. 2025 елдан Россиядә авыл мәдәният хезмәткәре программасы эшли башлаячак. Менә ул программа ничегрәк күренә? Безгә әйтелгән сүзләрдән мәдәният системасында эшләп киткән яшь специалистларга 1 миллион сум бирергә тиешләр. Бу инде грант формасында стипендия дип әйтсәк тә була инде. Элекке вакытны земский доктор, земский учитель дигән программалар бар. Хәзер инде менә бу уже клубта, авыл клубларында эшләүче хезмәткәрләргә бу ниндер ярдәм булыр. Бу әлбәттә теге демография мәсьәләсенә мин моны шулай кагырым. Ни чөнки беркемгә дә сер түгел, демографларга әлбәттә зур шәһәрләрдә бит бала күп кеше тудырмай, чөнки монда тормыш юнәлеше икенчерәк, баланың тудыру ул бөтен дөнья күләмендә карасак, ул авылларда һәм кече шәһәрләрдә. Шуңа күрә авылларны һәм кече шәһәрләрне әзрәк булса да яшәргә, анда халыкны калдырырга тырышсак, ул вакытна инде әзрәк демография хәлебезне яхшыртырга мөмкинбез. Демография ул хәзер көндә иң зур проблема, иң төп проблема дип әйтәйек, һәм шул проблемадан бөтен калган проблемалар да чыга. Кадр проблемасы да, икътисади проблема да. Чөнки хәзер көндә менә соңгы елларны инде әйтәләр 90-нчы елларга караганда да бала тудыру саны кәмеде, ана чагыштырганда да. Шуңа күрә менә бу шуңа юнәлтелгән илкүләм демографиядә калган әйбердә гел демографиягә бөтенесе тоташырга тиеш. Ул авыл мәсьәләсе дә шул ук регионнарга да бурычларын төшерүдә һәм калганнарда. Менә шуларны демография мәсьәләсен шишсәк, калган әйберләр шишелергә дип уйлыйм. Шушы юлламада Тахир әфәнде мөмкин булса сезгә шушы юлламаны җентекләп караган кеше буларак сорап берсе килә. Чынында әйтелгән темалар күп булды, ләкин без өмет иткән, иштәсе килгән кайбер темалар бәлки яңгырамаган, бигрәк тә безнең республика өчен ниндирәк темалар иштәсегез килгән иде үзегезнең? Әлбәттә, менә шушы кыска гына вакыт арасындагы бөтен илләге зур проблемаларны чагылдырып әйтеп бетереп булмый. Шулай да менә хәзер инде мин инларның сүзен дәвам итеп, ул кече шәһәрләр турында сүз барды бит, анда 2000 шәһәр мастер проектларын эшләү турында бара. Кызганычка каршы авыл территориялары, аларның биләмәләр турында сүз булмаган. Миңа калса 2018 елында менә бу 14 проектта авылның үсешен тәэмин итә торган ил күләм проект юк иде. Һәм 1 елдан соң ул инде безнең менә бу авыл җирлекләрен, территорияларын үз комплекслы үстерү буенча план кабул ителде. Бүгенге көнне бит монда билгеләмәдә бит хәзер юнәлешләр бирелде. Менә бу өлкәдә миңа калса, безгә дә депутат буларак, менә хәзер Раил әфәнде белән, аннан соң дәүләт советы депутаттары белән, безнең сенаторлар белән эшләп, бигрәк тә авыл, әле генә әйтеп уздыгыз бит, авылда бит бала була. Авылда туа, анда 4-5 дә була. Менә авыл мәсьәләсе миңа калса тулысынча чагылып бетмәде. Бу менә бу теманы безгә излекле итеп алып барырга, әле бүгенге көнне май указлары булачак инде. Бу беренчедән хәзер юллама булды, икенчедән бит указ булырга тиеш. Һәм хөкүмәт даирәләренә шундый бурыч куелды. Бу программаларны шуттыйлар, карыйлар. Миңа калса менә безгә монга кушылырга тиеш. Мине тагын бер икенче бер нәрсә борчыды, берни кадәр уйландырды. Менә монда без хәзер бит инде 2 ел дәврендә без оешмаларга, сәүдә оешмаларына да, калган оешмаларга тикшерү мәсьәләсе бермә-бер кимеде. Һәм шул ук вакытны, менә кай вакытны безнең инде шушы мәсьәләне үз кисәсе турында гына уйлаган кешеләр сифатны үзгәртә башладылар. Бәлки менә бу риск, анда бизнес риск программасы белән барачакбыз 25 елдан, 2025 елдан
Владимир Путин шулай итеп игълан итте. Менә бу мәсьәләгә дә әлбәттә инде кеше бик бу мәсьәләгә игътибарлы булсын иде. Тагын бер нәрсәне әйтеп китәсем килә. Чыннан да без бүген бүтән төрле менә биеклектә сөйләшәбез. Әгәр дә без 2000 елларга кайтсак, ул вакытны Россия Федерациясе ел сайын 50 миллиард долларлык продукцияны читтән ташыдыр. Без бүгенге көнне шуның хәтле күләмдә продукцияны чит илләргә сатабыз. Бу бик зур үсеш. Һәм шул ук вакытны авылда яшәешне, аның кешеләрне шушында тәэмин итү мәсьәләсе, миңа калса, үзенең киләсе менә безнең инде кабул ителгән карарларда, указларда без аны җиткерергә тиеш. Һәм ул үзенә урын табып, авылны яшәтү мәсьәләсе бүген бер мөһим. Аннары менә чит ил дидегез, чит илләр белән элемтәләр турында нинди сүз булды, менә искә төшерергә Илнар. Чит илләр белән элемтәләр турында инде безнең юлламага кадәр беренче атна алдан Американың билгеле журналистына бирелгән интервьюда бик президент барысында сөйләп бирде, ярлык. Бу шаракта әлбәттә әйтәм бит, юлламада күбрәк безнең ил эшендә нәрсә эшләнә, менә үзебезнең кешеләр белән нәрсә эшлибез, шул турда сүз барды. Шуңа күрә анда әлбәттә чит илләрнең кайберләре менә шушы ул сөйләгәннәрдән игътибар итүдән күбрәк шул әлеге дә байга атын төш коралы турында бит, шул нәрсәгә игътибар иттеләр. Монда президент кыска гына әйтеп үтсә дә, менә ул атын төш коралы турында. Ул Беренче рәттә чит илләр белән дигәндә Африка кыйтгасын телгә алды, Латин Америкасы һәм Шәрык илләре. Шәрык илләр дигәндә менә сез Татарстан нәрсә ишетергә теләгән. Безнең белән дус булган. Менә шул Татарстанның эшен менә күрсәтә дә инде без Шәрык илләр белән элемтәдә бер кем әсер түгел. Беренче рәттә Татарстан рәисе арадашлыгы аша алып барыла һәм ул ислам дөньясы, Россия ислам дөньясы стратегик караш төркемнең җитәкчесенә әле бүген генә менә утырышы узды. Һәм бу мәсьәләдә чит илләр белән эшләү мәсьәләсендә элемтәдә Татарстан алда үзенең зур өлешен кертәчәк. Аннары менә кире сезгә Тахир абый әйләнеп кайтсак, Владимир Путин авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре, фермерларга, гомумән авыл хуҗалыгында эшләүче белгечләргә рәхмәт әйтте, нәтиҗәләрегез өчен рәхмәт диде ул. Авыл хуҗалыгында хәл итәсе проблемалар телгә алындымы? Сез менә әйттегез, мин иштәсе проблемалар күтәрелмәде дип. Әмма алайда тагын инде авыл хуҗалыгына бәйле проблемалар күтәрелде. Беренчедән, менә ике тагын мәсьәләгә игътибар бирде ул. Җитештерү күләмен 25% арттырырга 2030 елга хәтта менә шундый мәсьәлә куелды. Икенче мәсьәлә, без бит инде менә үзебез күрдек, продукцияларны без җитештерәбез. Бүгенге көнне без үз кыйммәтенә караганда түбәнрәк сатырга да мәҗбүр булган хуҗалыклар күп булды. Шуның өчен экспортны тагын 50% арттыру. Менә бу төп мәсьәләләр. Biz бүгенге көнне җитештерә беләбез. Безгә хәзер кешенең менә шушы хезмәтен, аның хезмәтенә һәм аның тормышын алып барлык күләмдәге керем кирәк. Шуны тәэмин итмәсәк, авыл хуҗалыгына бару киләчәктә куйган бурычларны үтәү әлбәттә авыр булачак. Миңа калса, безнең инде әле май указларына хәтле вакыт бар. Менә бу мәсьәләдә безгә бетермәзгә дә эшне алып барырга кирәк. Һәм шул чиракта гына авыл саклана. Бәлки тагын шул ягда бар. Бүгенге көнне авылда технологик менә шушы алымнар белән авылның мөхитенең алар капма каршы килделәр. Чөнки техниклар бик җитештерүчәнде, алар инде зур күләмдә эшләрне башкара алалар. Шул вакытны безнең әле миңа калса авылның менә территорияны саклау проблемасы төбенә хәтле уйланып бетмәгән. Бу өлкәдә безгә Татарстан Республикасы гына түгел, Татарстан Республикасында бу өлкәдә күп эш алып барыла. Россия Федерациясе дәүләт думасында һәм сенаторлар белән бергәлектә ачыклык кертеп, киләчәкне барлап һәм финансирование өлешен бермә-бер арттырырга кирәк. Менә 1 минут вакытыбыз гына калып бара. Без әйтмәгән ниндидер тагын авыр нокталарга кузгалып киттеме президентыбыз? Юлламаны укып чыкканнан соң, тыңлаганнан соң, караганнан соң инде мин экспертларның сүзенә интернетта мөрәҗәгать иттем, карадым. Шунда экспертлар менә мондыйрак фикерне әйтәләр. Бай регионнар менә ничектер бай регионнар белән әзрәк авыррак регионнарны тигезләү турында сүз бара дип посланиедә. Менә дөресен әйткәндә, бай регионнарга донор регионнар турында. Бай регионнар үзләренең көчләре белән
барачаклар, федераль программаларда катнашып инде, менә әзрәк арттарак барган регионнарны күтәрү. Менә экспертлар шундый фикергә киләләр. Бу инде дөресен әйткәндә бер фикер яңгырады. Һәрбер регион, һәрбер халык бөтенесе дә бер тигез булырга тиеш, бер тигез федераль акча бүленеп бирелергә тиеш дигән фикер менә алга сөрелә. Кайракта менә безнең кебек Татарстан Республикасында яшәүчеләр, эшләүчеләр өчен кайбер менә моңа кадәр булган алымнар чыннан да нидер канәгатьсезлек тудыра иде. Менә бу өлкә яхшы нәтиҗәләр китерсә, чыннан да бездә бераз тынычланырбыз күк тыйла. Журналист Илнар Хөснурин әйтмешли, кешене өмет яшәтә һәм бу юлама өметле булды. Шуңа күрә без яхшылыга өмет итик. Сау булыгыз, рәхмәт сезгә. Беренче генә очрашу түгел, әле очрашырбыз шушы тема буенча дип ышанып калабыз. Сау булыгыз. Рәхмәт.